Salkı su bilen yuğunam. Tuşka çıkam. Берничә ай элек безнең хәбәрчеләребез Нурбисал Гыйззәтуллинаны тасмага төшереп кайткач, аның шушы яшьтәре җыр телле, камил акыллы, җитез хәрәкәтле булуына сокланган идек инде. Икенче килүебездә дә ул безне шулай ук елмаеп, күтәренке кәефтә каршы алды. Шатланырга сәбәбе дә җитди бит. Нурбисал әбигә 100 яшь. Мин әле зур кыз инде, зур баласы. Яхшы булды, Аллага шөкер. Киңелең инде үзең шундый буласың инде нәре. Менә Аллага шөкер бит әле. Балалар да үстерде, тормыштап барды. Мин әни өчен, әнине үземә алдым, менә битте. Ширулмамаза музык килде менә әни. Әниләр нурамда җирдә ярамый ким бердә. Карарга ким бере карарга тиешле. Өстәл әзер, кунаклар җыела. Килгән берсен Нурбисал Гыйззәтуллина ачык йөз белән каршы алып, кем икәнен сораштырырга тотына. Шунда ук үзе кичергәннәрне дә сөйләп китә. Tavanla da serdik at bilen. Severkiden severdik. Şehirkide atlarını diyeceğim. Epey de kestik. Kumlara da kestik. Kumlara da vurduk kuvak bilen. Şimdi yaptık. Yiğidimizi almışlar. 100 яшь бер гасырлык гомер. Бу дата гаилә тарихына алтын хәрефләр белән язарлык. Һәм чынлыкта шулай килеп чыкты да. Район башлыгы Рауль Кузюров юбилярга Россия Федерациясе президенты Владимир Путин котлавын, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның алтын су хәрефләр белән язган котлау телеграммасын җиткерде. Biz Нурбисал әбинең менә мин 4нче буын булам инде, менә кызым минем 5нче буын була, анага. Безнең һәр вакыт барлап, хәлебезне белешеп, бөтенебезнең сорашып тора. Аллага шөкер, әбиебез камил акыллы, шулай исән сау, Аллага шөкер, аягында йөри, үзе шәйләр эчеп, шулай Аллага шөкер бик матур торалар. Әбиебезнең шулай 100 яшенә җиткән өчен без бик шат. Biz bik аның белән горурланабыз. Бу беркемдә дә алай бөтен кешедә була алмый андый хәл, Аллага шөкер. Менә без бүген кич белән барлык туганнар да киләләр. Алла теләсә, әбинең бик сагынып китеп, шулай менә хәл белешеп торабыз һәр вакыт. Алла теләсә, бүген түгәрәк табына алдына җыелабыз. Нурбисал Гыйззәтуллина да җавапсыз калмады. Үзен котларга килгән барлык кунакларга ул исәнлек, саулык теләп дуга кылды. Zorlap gelgen için Allah Teala sizge zor vakitler versin. Rabbim Allah Teala padişahlara tanışlık versin. Bir yüzdeye refah geçeydi. Rabbim Allah Teala bütün korkuşta. Şallıklıydı конечно, şulay isen sağ yaşayış. Geçti niye şulay isen sağ bizim şalanda şulay isenlikte, sağlıkta yaşasın idi. Evet yaşaysınız. Subhanallah deyip göz değmesin sizge. Mani motor gına bu nelerdir indi pravnuklarım anda kim sandı? 5. bu da уже. Ben de anıkları elle kimler bunlar. Үзе шаярта, үзе сөйли, сокланып торасы гына килә. 100 яшен тутырган Нурбисал Гыйззәтуллина юбилейга килгән бар халыкны да бер гасырга җитәрлек позитив энергия белән баетты сыман.